Әлмәттә безнең заман дип аталган 9-нчы Республика эшче яшьләр иҗаты телевизион фестиваленең зона этабы гала концерты узды. Фестиваль Татарстан президентының башлангычы белән оештырылды. Сайлап алу туры 2 көн барды. Татарстанның 15 районыннан 300 катнашучы арасыннан иң яхшы башкаручыларны ачыкладылар. Толырак киләсе репортажда. Сәхнә артында соңгы репетицияләр бара. Хәвәскәр башкаручылар, төрле һөнәр ияләре, табиблар, нефтчеләр, социаль хезмәткәрләр барысы да дулкынлану хисләре кичерә. Сәхнәдә Татарстанның 15 районыннан 300 катнашучы чыгыш ясый. Татар, үзбәк, украин, удмурт, мари телләрендә җырлар яңгырый. Алар җырлыйлар, бийләр, әлбәттә инде ут чыгарып эшлиләрдә. Әлеге фестиваль киеренке хезмәт алдыннан күңел ачу, осталыкны күрсәтү мөмкинлеге. Бу фестиваль эшләүче яшьләр өчен көтеп алынган бәйрәм. Ел сайын катнашучылар өчен бу дуслык мәйданчыгы. Ә яңа килгәннәр өчен үзләрне сынап карарга бик яхшы мөмкинчелек. Әйтергә кирәк, монда бик көчле җырчылар. Аларның табигый сәләтен, күңел байлыгын күреп, без сыкланып тордык. Беренче фестивальдә 30 коллектив катнашса, хәзер алар 180-дән артык. Тиздән сайлап алу турлары Түбән Кама, Казан һәм Яшел Үзәндә уза. Иң яхшы башкаручылар 12-13 ноябрьдә фестивальнең суперфиналында кабат очраша. Ә җиңүчеләрнең исемнәре ноябрь аенда гала концертта ачыклана. Җиңүче командага президентның күчмә кубогы, акчалата премия бирелә. Безнең заман геройлары махсус приз иясенә 300 мең сумлык премия тапшырыла. Фәнис Мөхәммәтов, Анна Халиуллина, Татарстан яңалыклары, Әлмәт шәһәре.